Бу атнаны Татарстан кордан арыну мәшәкатьләре белән уздырды. Әле бүген дә ул иң мөһим бурыч булып кала. Иртәнге киңәшмәдә республика рәисе Рөстәм Миңнеханов җыештыру эшен көчәйтергә өндәде. Зур юллардан корны чыгарырга, бистә юллары ишегалларын көрәргә, җәяүләр сукмакларын тәртипкә китерергә. Я и ругаться не могу, потому что я понимаю, что это огромное количество снега, но кроме нас этот снег никто не уберет. Обращаю внимание, вопрос номер 1 в эти дни у вас, руководители районов, городов и наших министерств, которые это вот уборка снега. Вывоз снега, уборка снега. Бу буран безгә Татарстанның икътисади яктан актив төбәк буларак тормышның юлларга никадәр бәйле булуын күрсәтте. Бер участок кына ябылса да, ул чылбыр буенча шәһәр авыл хуҗалыгының сәнәгатьнең әллә ничә юнәлешенә йогынты ясады. Соңгы елларда республикада йөк ташу күләме бермә-бер арта. Юл, логистика, аның уңай һәм тискәре яклары турында Рания Абдрахманова. Атна буе диярлек кибетләрдә товарлардан сыгылып торган киштәләр урынына бушларын күрәбез. Товарны юк дип тә булмый, әмма мин алсам күршемә калмый дигән сыман. Икмәк, камыр ризыклары, яшелчә, җиләк-җимеш һәм сөт продукциясе бүлекләрендә шулай. Булмый торды инде ипиләр, сөтләр. Чынлап та менә ничә көн кертик, сөт булмады. Булган чакта да ул ничектер әз генә булып алды. Аның инде булмавының сәбәпләре нәрсәдән? Шушы юллар бетүдәндер дип уйлыйбыз инде без. Мин бер кирдем 2 көн тому назад. Молочные продукты вообще юк иде. Но миңа кирәк иде менә пример. Молочный катыктыранда, кефирдер, алар вообще юк иде магнит кибетендә. Татарстанның сәүдә һәм сәнәгать министрлыгында хәбәр итүләренчә, кибет киштәләрендә товарлар булмауның бер сәбәбе кар яуган көннәрдә йөк машиналарының трассаларда туктап калуы булса, икенче сәбәбе кибетләр янына кирип булмау. Әмма атна ахырына шимбә, якшәмбе көннәренә хәл тотрыкланачак дип ышандырдылар. Моны тикшерү өчен без кеше иң күп йөри торган кибетләрнең берсе янына килдек һәм күргәнегезчә биредә чыннан да товар ташу мәйданы кардан көрәлгән. Әмма атна башы уртасында да хәлне тиз генә тотрыкландыра алмадылар. Баксан, халыкта отложенный спрос барлыкка килгән. Бер көн булмагач, иртәгә дә булмас дип артыграгын сатып ала башлаганнар. Без мондай хәлне тоз я карабыдай феномены дип атыйбыз. Кара көнгә алып кую була инде. Потребность бик зур үсте. То есть менә әгәр без бәйенкендә ди бер машина 8 кибеткә алып килә торган булса ди, хәзер бер машина 3-4 кибеткә генә алып килә ди. Потому что объем үтте и машиналар илгертәлмиләр китергә дә даже бәйенкендә. Объем, потому что халкыбыз сетсез торган бер ничә көндә ул уже бер бутылка урына 2-3 алады инде. Башка авыл хуҗалыгы товарлары киштәләрдән югалып торган арада яшелчә эзелмәде диярлек. Сәбәбе хәстәрен алдан күрү. Әйтик, Майский теплица комбинаты вәкилләре сүзенә караганда, һава шартларының үзгәрәчәге турында хәбәр алгач, алар кибетләргә яшелчәне артыгы белән җибәреп куйган. Бу кар явулары безнең предприятиегә бик көчле тәэсир китермәде. Чөнки biz инде безнең мәгълүмат хезмәткәрләреннән хәбәр булды иң баштан. Аннары инде үзебезнең кулланучыларыбызның яшелчә продукциясе белән Тура, Магнит, Зиннадускиныкы, Алабуга распределительный центрлары алар белән алдан аралашып заявкаларны заранее карап куйдык. Илтүн илткәннәр тик кире кайтучылары кар капкынына эләгән. Оешмада йөк машиналары берничә дистә юлда калганнарын алыштыра алганнар. Транспорт бушатканнан соң бүтән Россия регионнарыннан соң иге кайтулары 2 тәүлеккә тоткарланды. Кар яуган көннәрдә трассада бөкедә торган йөк машиналары хәзер товарны бушатырга дип бөкедә торам. Чөнки 3 көн буе җыелган автомобильләрне бер вакытта кабул итү, бушату физик яктан мөмкин түгел. Трассалар ачылганнан соң бөтен шул фурлар бер юлы шул индустриаль паркларга керә башладылар. Инде менә монда бер, пробка булды инде булды. Не знаю, просто сказали очень много машин, когда выгрузят, неизвестно. Везде сейчас так. Хәзер бөтен җирдә шул кар аркасында инде. Минем машинада яшелчә, ярар мин бер үзем көтәм. Ә кибетләрдә ул яшелчәне меңләгән кеше көтәдер бит. Яшел үзәннең индустриаль паркы ул МЖД трассасында Казан-Яшкарала төбәгара юлында урнашкан зур логистик үзәге. Монда 18 резидент предприятие эшли. Озон, Вайлбресларга, Пятерочка кибетләренә товар шушыннан таратыла. Монда йөк машиналары туктаусыз килеп китеп тора. Кар яуган көннәрдә аны керә өчен республиканың юл хуҗалыгы предприятиесе белән өстәмә килешү төзергә туры килгән. Иртәнге 4-тән торып, кичке сагат 8-гә хәтлек пятницадан алып, чистарта. Субботасында, воскресеньедә да гел эштә. Менә мин эшләгәндә бер генә фура булды, бер генә фура. Ите ул монда кунды да, аннары гына китте. Булай хәзер чистартасы күбрәк машина
Болды инде. Әлеге хәл маркетплейсларның эшенә йогынты ясады. На текущий момент склад работает в штатном режиме, грузы своевременно принимаются. Һава торышы төбәктә товар ташу өчен чыннан да катлауландырды. Тик Wildberries тиз арада логистика чылбырын яңаша әйтеп төзеде. Бер юлы килгән товарны бушатып өлгерү өчен өстәмә складлар ачтык. Һава торышы яхшыруга склад гадәттәгечә эшли башлады. Из-за снегопадов и перекрытия 2 федеральных трасс на прошлой неделе мы действительно столкнулись с небольшими сложностями предоставки. Кар яву һәм ике федераль трассада хәрәкәтне вакытлыча чикләү аркасында чыннан да узган атында клиентларга заказларын илтүдә кыенлыклар килеп чыкты. Әмма сатып алучыларның күбесе товарларны вакытында алды. Яшел үзәндәге мәйданнарны арттыру сәбәпле аларда миллионлаган товар саклана ала. Шуңа начар һава шартлары чорын югалтуларсыз үтә алдык. Татарстан юллары буйлап ел сайын 30 миллион тоннага якын йөк ташыла. Товарлардан тыш кар явып, юллар ябылу сәбәпле бу атнада кайдадыр хатлар барып җитмәде, заправкаларга ягулык вакытында килмәде. Возникают такие вопросы, проблемы. Мондый хәл ягулыкка гына түгел, барлык өлкәләргә кагыла. Якшәмбе Чистайдан Казанга килдем. Шулман күпернең буена йөк машиналары тора. Алар арасында бензовозлар да бар. Снегом все завалило, в ближайшее время все вопросы будут решены. Мобильлек мәсьәләсе мондый көннәрдә төп эш, әмма ул бер мизгелдә хәл итеп була торган нәрсә түгел иде. Рания Абдрахманова, Рамзил Гарипов, Алмаз Зыяддинов, Адымнар.